Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатыба койбір темалар турында. Кама балалар медицина үзәгенә бозлавык корбаны булган беренче пациентлар мөрәҗәгать итә башлаган. Табиблар җәрәхәтләнүчеләр сафын тулыландырмас өчен нинди киңәшләр бирә? Җылы әйберләр кирәк яраклар белән бергә эшәргә яраклы су. Яршалыдан хәрби бурычлылар өчен гуманитар ярдәм белән икенче йөк китте. Тойган, йығылған һәм гипс бу травматология бүлеге пациентларының бер үк төрле зарарлары. Кама балалар медицина үзәгенә бозлау корбаны булган беренче пациентлар мөрәҗәгать итә башлаган. Табиблар җәрәхәтләнүчеләр сафын тулыландырмас өчен нинди киңәшләр бирә? Тулырак хәбәрчебез материалында. Шамил Насреддинов әкрен генә йөрергә тырыша, бу әлбәттә тайгак юллар аркасында, шуңа күрә уяу булырга кирәк. Өстәвенә егет Кама балалар медицина үзәгенең даими пациентларының берсе. Ул 12 тапкыр җәрәхәтләнгән. Бу кул, аяк, бармак сынулары. Я уже 6 лет имею опыт с переломами. Однажды я прошел по дороге, а вот дорога она спусковая была, там, можно сказать, такие холмиками шла. И там был просто лед. Я пошел, и на гололеде я просто поскользнулся и сломал ногу. Шамилгә 14 яшь һәм аның яшен без очраклыгына атамадык. Медицина хезмәткәрләре статистикасы буенча 10 яшьтән 14 яшькә кадәр имгәнү өчен иң куркынычлы. Нәкъ шушы яшьтә балалар ешрак йыгылып зыян күрә, төрле сынулар, җәрәхәтләр алалар. Кама балалар медицина үзәгендә дә кышкы имгәнүләр сезоны ачылды инде. В понедельник было 111 обращений, во вторник было 87 обращений вчера. Вот из них 5-6 больных, которые поскользнулись на улице. На это есть объективные причины, я могу это озвучить. Не все дети перешли на зимнюю обувь, а обувь не зимняя, а осенняя, она очень скользкая. Алда кышкы сынаулар чорын, кар һәм бозлаулык. Яшь пациентлар саны артмасын өчен табиблар балаларга көзгә аяк киемнәрен кышка алыштырырга тәкъдим итә. Юлларда акрынрак йөрергә һәм кулларны кесәдә тотмаска киңәш ителә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолы табиблары баш миенә кан сауган пациентка катлаулы операция ясадан. Ираты баш авыртуга зарланган, аңа ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе белгечләре ярдәм итә алды. Пациентның уникаль коткару очрагы турында хәбәрчебез материалында. Семен Лепихин шолның ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенә Алабуга үзе хастаханәсеннән бик авыр хәлдә китерелә. Пациент башындагы көчле авыртуларга зарлана. Баш миенә компьютер томографиясе нәтиҗәсендә табиблар 39 яшьлек иратта алгы тоташтыручы артерия аневризмын таба. Шундук ашыгыч операция турында карар кабул ителә. Баш мие тамырлары аневризма бик куркыныч нәрсә. Теләсә кайсы вакытта пациент комага китә яки вафат була. Пациент переживает первое кровоизлияние, повторное кровоизлияние очень рискованно в плане прогноза для жизни. Основная наша задача заключается в том, чтобы заполнить просвет аневризмы спиралями, которые предотвращают кровоток, ограничивают кровоток в аневризме и предотвращают повторный разрыв из аневризмы. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табибларының профессионализмы ярдәмендә Алабуга пациенты тоткарылып калына. Аневризм блоклана һәм кан агымы туктатыла. Операция 2 сәгать дәвам итә. Хәзер Семен Лепихин неврология бүлегендә тернәкләндерү курсы үтәчәк. В зале лечебной физкультуры, где представлено оборудование, позволяющее пациентам еще больше увеличить нагрузку в том плане, что подъем по лестнице, спуск с горки или подъем по горке, присаживание, разработку рук, разработку ног на различных тренажерах. Баш мие аневризма алдан берничектә үзен сиздермәү белән куркыныч ди табиблар. Еш кына ул яшьләрдә яки генетик яктан бәйлелеге булган кешеләрдә очрый. Аневризм үсешенә нәселлектән тыш югары кан басымы, кан әйләнеше системасы авырулары, тәмәке тарту һәм башка бик күп нәрсәләр йогынты ясый. Баш мие тамырларының торышын компьютер һәм магнит резонанс томографиясе, шулай ук ангиография ярдәмендә белергә мөмкин. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Ярышчылыдан хәрби бурычлылар өчен гуманитар ярдәм белән икенче йөк юлда. Исегезгә төшерәбез, яңалыклар чыгарылышының берсендә без Шол ТВ телерадио компаниясының да әлеге акциядә катнашуын сөйләгән идек. Җыла әйберләр кирәк яраклар белән бергә 200 тартмада эшәргә яраклы су мобилизацияләнүчләргә җибәрелә. Теманы Резида Шаймарданова дәвам итә. Гуманитар ярдәм белән беренче йөкне җибәргәннән соң нибары 2 атна вакыт үтте. Шул вакыт эчендә Ярчаллыда мобилизацияләнүчеләр өчен дистәләрчә яңа тартма әзерләнгән. Сегодня это одежда, термобелье, балаклавы, носки, перчатки, спальные мешки теплые, берцы. Это все мы подготовили для, в принципе, мобилизованных ребят из нашего города, которые сегодня мы направляем в Казань. Тагын һәр тартмада укучылардан хатлар һәм рәсемнәр бар. Оештыручылар яхшы сүзләр хәрби хезмәткәрләрнең кәефен күтәрер дип ышаналар. Гуманитар ярдәм җыюга күбрәк кеше җәлеп ителә. Алар арасында эшмәкәрләр, студентлар, волонтерлар һәм башкалар бар. Гомуми эшкә катнашу мөһим дип таный активистлар. Мы пришли сюда, чтобы помочь мобилизованным, помочь жителям, которые нуждаются в нашей помощи, в гуманитарной. Вот для чего мы это делаем? Мы считаем, что мы недостаточно, все наше общество современное российское помогает, заботится, думает о той ситуации, которая сейчас происходит с нашей страной, в нашем мире. Мы как раз хотим еще и привлекать людей к патриотическому воспитанию. Это одна из задач нашего проекта. Поэтому для нас это как раз очень важно. Все, что касается вопросов помощи нашим мобилизованным гражданам, здесь волонтеры, конечно, откликнулись сами. Очень много кто звонил и просто предлагал свою помощь. Моннан тыш оештыручылар сүзләренчә гуманитар ярдәм алга тамада оештырылачак. Резида Шаймарданова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ярчаллыда иң яхшы хәрби машина йөртүче конкурсы узды. Катнашучылар үзләренең хәрби әзерлек белемнәрен тикшерү һәм иң яхшы исем өчен көрәшү өчен бөтен республикадан җыелдылар. Бәйгедә катнашучылар белән безнең хезмәттәшебез дә аралашты. Дамир Алтынчурин автомобиль руле артына беренче тапкыр 14 яшендә утыра. Машина йөртүгә мәхәббәтне аңа әтисе сеңдергән. Егет үз тормышын хәрби эш белән бәйләргә уйлый. Шуңа күрә конкурста катнашырга булдым һәм шуның өчен Яшел үзәннән килдем ди егет. Я считаю, что конкурс, он лично для меня, по моему мнению, для знакомств, с другими конкурсантами, то есть участниками конкурса. Возможно, получить навыки, знания. Себя проявить в первую очередь. Катнашучылар теоретик һәм практик күнекмәләрне күрсәтергә тиеш иде. Киләчәктә бу күнекмәләр аларга армиядә хезмәт итү өчен кирәк булачак. Катнашучыларның кәефләре яхшы, һәркем җиңүгә исәп тота. Получить больше эмоций, опыт какой-то новый. Может, кто-то будет что-то подсказывать с других городов, тоже с автошкол. Может, ошибки какие-то укажут, которые они видят со стороны видней. Конкурс берничә этапта узды. Катнашучылар үз осталыкларын хәрби техника йөртүдә генә түгел, автомат җыю, сүтү, граната атуда да күрсәтергә тиеш иде. В конкурсе принимают участие только ребята, которые готовятся по военной учетной специальности. То есть им 18 лет, и на следующий год они идут в армию. Только по военной учетной специальности. Будущие солдаты наши. Конкурс нәтиҗәләре буенча һәр катнашучы истәлекле медаль алачак. Җиңүчеләрне дипломнар һәм кубоклар белән бүләкләячәкләр. Резида Шаймарданова, Кристина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 14 по 19 ноября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru.